яткан вакытта безнең төрле халәтебез була. Безнең тәнебез инде кайбер даруларны сорый, кайбер катнашмаларны сорый ансыз булмый. Күзләргә тамызган вакытта да моның инде әлбәттә бернинди зыяны юк. Күзләр кибеп киткән вакытта, яисә күзләр авырткан вакытта, яисә махсус булган дарулар тамызган вакытта. Инде колак мәсьәләсенә килгән вакытта, монда галимнәрнең фикере шундый, ягъни безнең колагыбызның пәрдәсе йыртылмаган булырга тиешле. Әгәр дә колак пәрдәсе йыртык икән, инде даруны салып куябыз икән, бу дару инде шулай ук безнең ризыклану, туклану юлларына эләгергә мөмкин, һәм дә уразабызны бозырга мөмкин. Шунлыктан бу нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, кардәшләрем.